الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. يا Rabbim Allah'ım, ushbu o'qilgan kalami shariflarni xayr rahmatlaring bilan qabullardan qilsang Rabb Allohim, o'qudan hosil bo'lgan ajr savoblarini barcha olamlarga rahmati uchun ko'ndarilmish Haq Rasulimiz Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam shakllarına eshitib amal qilgan shod qilsang Rabbim, bizlarga da mahshar kunlarida, hisob maydonlarida Rabbim Payg'ambarimizning shafoatlarini nasib aylab, har qaysimizning oxir o'rinlarini o'zingning va'da etilgan mangulik jannatlar nasib qilsang. Amin. Ey Rabbim, shu o'qilgan kalami shariflarning savoblarini, berilgan xayr sadaqalarning savoblarini Rabbim Allohim keng rahmatlaring bilan ali yong'og'ina guriyasi bo'lgan qardoshimiz Noil o'g'li kim? Ilnos qardoshimizning ruhini bag'ishladim. Robbim, uning ruhlarini shu ruhlarni shod qilsang Robbim, iymonlarini yo'ldosh qilib, mahshar kunlarida, hisob maydonlarida Payg'ambarimizning shafoatlarini nasib aylab, oxir o'rinlarini o'zing va'da etgan mangulik jannatlar nasib qilsang Robbim. Ey Robbim, og'ir tuproqlarni jengillardan qilsang edi, tor qabrlarni kengaytib, qorong'i go'rlarni yoqti etib, yoqti go'rlarni nurlantirsang edi, iymon nuri, islom nuri, Qur'on nurlari bilan nurlantirsang Robbim. Endi Robbim Allohim, qardoshimiz Ilnos go'rlarida shod bo'lib, ati onasidan, tug'anlaridan, xalashidan, bolalaridan, qo'shilaridan, ovuldoshlaridan rizo baxil bo'lib, xayr duolarida suyunib yotsin ey Robbim. Ey Robbim, rahmat farishtalarini qarshi olib uzatib qolishlaridan bo'lsaydi, so'rov savollarni jengillardan qilsang ey Robbim, shohidlar darajasi berib, oxir o'rinlarini Firdavs jannatlarini nasib qilsang ey Robbim. Ey Robbim, biz sendan tilovchi, so'rovchi, sen qabul etuvchi Robbim, senga barchasi ma'lum. Robbim Allohim, xayrlisini nasib qil. Ilnozga iymonlarini yo'ldosh qilib, payg'ambar shafoatlarini nasib aylab, oxir o'rinlarni va'da etgan mangulik jannatni nasib qil. Ilahi amin. Allohumma aghfir lana va li validayya wal istadin wal jami'al wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat at-tahyana minhum wal amwat innaka mujibad da'wati wa rafi'ad darajati wal qadr lil hajat. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallohi walhamdulillahi ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحمتك أرحم الراحمين. آمين. الله أكبر.